Муслим лицейінің 5-нче сыйныф укучылары акцияга чыкты. Ул табигатьне саклау уртак бурычыбыз дип исемләнгән иде. Егет-кызлар Муслимның лицейга беркетелгән банк урамында алмагачларга су сиптеләр. Бу банк урамына безнең лицей коллективы тулысынча җаваплы. Шуңа күрә бөтен шушы урамда яшәүче абыйлар, апаларга, энеләр, сеңелләргә мөрәҗәгать итәсебез килә. Капка төпләрегездәге матур агачларны үзегез тәрбияләп үстерсәгез, киләчәктә һичшиксез аларның шифасын, дәвасын табасыз дип әйтәсем килә. Балалар суны шушы урамда яшәүчеләрдән алып чыкты. Әти-әниләр дә балаларына ярдәмгә килде. Цистерна белән су китерүчеләр дә булды. Бурычтан балалар өлкәннәргә табигатьне саклау турында буклетлар да таратты һәм чүпләрне дә җыештырды. Менә су сиптем, су сипкәнгә китте. Әгәр дә су сипмәсәм, тоякка таянып, шушында су сибәргә чыгам. Алланың рәхмәте. Үләннәрне чабабыз. Шулай итмәсәң үсми. Тәрбияләү апайым безнең бурыч. Китереп утыртканнар, Алланың рәхмәте olsun, хәерле сәламәт егетне бирсен. Без бүген акцияга чыктык. Бүгенге көнгә без агачларга сулар сибәбез. Табигатьне тагын да ныграк ярдәм итәбез. Агачлар астында җал итәргә була, анда күләгә. Агачлар үзләренең җимешләр белән безне сыйлыйлар. Шуңа да аларны бүген без су сибәбез аларга. Алар үскәчтән biz кислород, углекислый газны перерабатывать итеп кислородка әйләндерәчәкләр. Һәм без шул кислород белән сулыйчакбыз. Мы вышли на эту акцию, чтобы поливать деревья. Мы хотим, чтобы деревья росли и они получали питательные вещества. Җәннәт апа кебек өлкәннәр күбрәк булсын иде. Кайберәүләр әллә суны кызганалар, әллә эшләргә усыналар. Йорт каршында агачның суга тилмерүен һәркем күрә югыйсә. Шулай да су сибүче, төбен йомшартучы юк. Бу эштә саваплы гамәлләргә балалардан өйрәнәсе бар. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе.